Кызык кына булды бу очрашу. Син ерактан, мин дә ерактан. Күптәнгә якын танышлар күк, кул кысыштык икәү йөрәктән. Исемемне дә җүңләп белмисеңдер, үзең шундый сөеп карыйсың. Йөрәгемнең язгы гөлләр төсле, саф булуын сиздең ахырсы. Безнең гомер тулы һәр ваклыкка, эч пошыргыч ямьсез бушлыкка. Нәрсә җитә менә шундый матур, шундый керсез, кайнар дуслыкка? Нәрсә җитә синең күзләреңнең ялкыныңнан шулай кабынып? Яшәү, җирдә гомер ахырынача, назлы карашыңны сагынып. Мин үзем дә белмим, нәрсә безне бәйләде соң аера алмаслык? Без сөйләшеп түгел, серебезне күз карашы белән аңлаштык. Шундый назлы, гади күз карашы, шагыйрь йөрәгеме аңламас. Сөексез тел кайчак алдаса да, күз карашы җаным алдамас. Еллар үтеп, тагын бер очрашсак, яшерә алмыйм шатлык яшемне. Мин кулыңны кысып, шын күңелдән, сердәшем дип сөйгән дәшәрмен. Аерса да безне язмыш җиле, алып китеп сине еракка. Киңәшем шул, җирдә иң кадерле, бу дуслыкны бәгърем. Югалтма, тик бер теләк. Сөю уты белән канатланса иде күңелләр. Сөю дымын эчеп бер тамырдан чәчәк атса иде гомерләр. Ашкынулы сөю ялкынында үтсә иде яшьлек вакытлар. Әйтче бәгърем, миңа җир йөзендә шуннан артык нинди бәхет бар?